Основной вид деятельности нашего предприятия – капитальный ремонт тракторов, кормоуборочных комбайнов, грузовых автомобилей, а также узлов и агрегатов. Наряду с основным видом деятельности 2016 года предприятие занимается модернизацией техники К700, 701, Т-150, кормоуборочных комбайнов, а также МТЗ-1221. На текущее время модернизировано наше предприятие 74 единицы тракторов. В основу производства заложен принцип полной разработки трактора, восстановления базовых и корпусных деталей, а также замена деталей узлов на новые. Для выполнения ремонтных работ на предприятии имеется станочное оборудование. Станочное оборудование каждый год модернизируется и обновляется. Многие работники имеют многолетний стаж работы, имеют государственные награды, грамоты. Надеюсь, компания «Илиш Кировец» внесет достойный вклад в развитие агропромышленной комплекса Республики Башкортостан. Әйтергә кирәк, биредә эш ел әйләнәсенә дәвам итә. Предприятие тракторларның һәм аерым махсус техниканың барлык төрләренә дә хезмәт күрсәтә. Узган ел предприятие тарафыннан 39 миллион сумлык эш үтәлгән. Бүгенге көнгә агымдагы елның гыйнварыннан 17 берәмлек техника ремонт һәм модернизация уза. Әйткәндәй, җәмгыятьтә техника үзебезнең район хуҗалыкларыннан гына түгел, ә күрше Дүртөйле, Чакмагыш районнарыннан да бар. Коллектив агзаларының көйле эшен билгеләп үтәргә кирәк. Бүгенге көндә җәмгыятьтә 15 кеше эшли. Баш инженер Илшат Фәрхетдинов җитәкчелегендә слесарь-моторчылар Фәдис Мифтахов, Рафис Халапов, Рәсим Амануллин, Азат Гыйбадуллин, Газинур Сәхәүддинов, агрегатчылар Вячеслав Новиков һәм Дмитрий Логинов, токарь Рамил Хайретдинов, ритеп яуштыручы Илмир Гыйндуллин һәм башкаларның эше мактауга лаек. Нәмәләр белән булышасыз? Битте мәмлә, 150, Беларусь, коробка җыябыз әнә, 150 ның К700 коробкасы. Техника келіп тұра, колхозлардан келген техниканы вақытында сипат етіп башқаруға тырышабыз. Зарплата вақытында беріп барылады. Техника Беларусьта качественно модернизация өтті. Әлі вақытта Дүртөйле районының Горшкова 150 ремонттайыз. Модернизация өтті. Колхозлардан келген техниканы вақытында сипат етіп, ішіне башқаруға тырышабыз. Алда да шулай техника етіп тұрсын, ішлер болып тұрсын деген ышанышта қалабыз. Язның бер көне ел туйдыра. Илеш игенчеләре кыска вакыт эчендә мөһим компанияны сыйфатлы итеп башкарырлар дип ышанабыз. Сүз дә юк, яхшы һәм төзек техникасы булган кешеләр генә ата. Луиза Шарафутдинова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.